Искізей халқы да махсус операцияда катнашучылар өчен маскировкалау шелтәре өрү эшен башлады. Әлеге игелекле гамәлгә һәркем кушыла ала. 30 см озынлыкта киселгән тасмаларны махсус ятмәгә бәйләп барырга кирәк. Бу атнада гына эшли башлаган волонтерлар бер шелтәр әзерләп тапшырганнар инде. Ожидается большая отправка. Это единственный наш шанс, чтобы сейчас наши солдаты получили сети. Сейчас это мишени, которые очень сильно видно на белом снегу. И нам нужны волонтеры, нам нужна одежда темных тонов и, конечно, белая ветошь. Маскировка шелтәре үрүчеләр арасында Ирина Скоблева да бар. Ул 22 ел элек Чечня сугышында бердән-бер улын югалта. Шуңа да хәзер илебез өчен терәк булырга уйлаган. Я вот работаю здесь, плиту, и из моей головы не выходит мой сын Валентин. Ему, может, тоже нужна была такая помощь, чтобы кто-то его укрыл, чтобы защитил. Бер шелтәр әзерләү өчен бик күп материал китә, шуңа күрә зәйлеләрдән тукма белән ярдәм итүләрен сорыйлар. Хәзерге вакытта көз өчен шелтәрләр әзерләнә. Димәк, яшел, коңгырт, соры төсләр яхшы булачак. Когда не хватает, девочки у нас красят луковой шелухой, корой дуба, ивы там. Красят. Осень нам нужна. Шелтәр үрә алмаучылар шәхси машиналарында әзер ятмәләрне илтүдә яки материал китерүдә бик теләп ярдәм итәләр ди эшне оештыручылар. Исегезгә төшерәбез, маскировкалау шелтәрен үрү эше шәһәрнең Казан урамы 14-нче йортында, Мирный бистәсендәге шәһәр мәдәният йортында оештырылган. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.